белән космонавтларны очышка әзерлиләр. Популярлыгы буенча бу спорт төре футболдан гына калыша. Әйе, дөрес аңладыгыз. Бадминтон турында әйтәм. Бу бик тә гади спорт төре. Аны теләге булган һәркем уйный ала. Ракетка белән валан гына кирәк. Валанны җиргә төшермичә, аңа ракетка белән суга алсаң, син инде бадминтон уйный беләсең дигән сүз. Ләкин бадминтон белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнүчеләр бик күп энергия сарыф итә. Бер уенда бадминтон остасы 6 километр ара уза. Йөрәк тибеше минутына 200-гә кадәр җитәргә мөмкин. Уенның кайчан һәм кайда килеп чыгуы турында төгәл генә мәгълүмат юк. Ләкин шунысы билгеле, аны бик борынгы вакытларда ук уйнаганнар. Каурыйлы тупны аяк белән дә типкәннәр, валан урынына җимеш тешләрендә файдаланганнар. Заманча бадминтон Һиндстанда барлыкка килгән. Спортны бик тә яраткан инглиз язучысы 1873 елда Һиндстанда булып кайткан һәм әлеге уен белән танышкан. Шуннан соң үзенең бадминтон хаус дип аталган утарында махсус майданчык төзеп, ярыш уздырган. Бадминтон атамасы шуннан килеп чыккан да. Россиядә бадминтон белән узган гасыр уртасында шөгыльләнә башлаганнар. 1992 елда бу спорт төре Олимпия уйнары исемлегенә кертелгән. Бадминтон это вообще демократическая игра. Бадминтон халыкчан уен. Аны төрле яшьтәге кешеләр уйный ала. Физик әзерлек артык мөһим түгел. Бадминтонны пляжда күңел ачу өчен дә, сәламәтлекне ныгыту максатыннан да уйнарга була. Менә профессиональ спорт төре буларак бадминтон шактый авыр. Ул бик күп көч, тырышлык таләп итә. Спортның бу төрендә уңышка ирешим дисәң, иң беренче чиратта аны чын күңелдән яратырга кирәк. Үз алдыңа максатлар куя белү дә мөһим. Армый-талмый шөгыльләнеп, шул максатларга ирешергә була. Бу спорт төре белән 7-8 яшьтән шөгыльләнә башларга киңәш ителсә дә, бадминтон уйнарга бер кайчан да иртә дә, соң да түгел. Чөнки ул мускулларга уңай йогынты ясый. Йөрәк кан тамырлары системасына, сулыш органнарына яхшы тәэсир итә. Умыртка баганасын ныгыта, аппетитны һәм кәефне күтәрә. Күз күремен яхшырта. Табиблар дәлилләгән.